Сегодня у нас проходит турнир, посвященному нашему директору детской и юношеской спортивной школы Тәуесі Хадитовичу. Икенче ел рәттән югары яркәйдәге беренче спорт мәктәбе базасында яшь буынны тәрбияләүгә һәм районда спортны үстерүгә зур өлеш керткән. Башкорт аграр технология колледжында эшләгән, арытаба беренче спорт мәктәбе директоры вазифасын башкарган Тәуис Хафизов истәлегенә шашка буенча турнир узды. Чараны оештыруга спорт мәктәбе белән районның яшьләр комитеты күп көчен салды. Я его знал давно, мы с ним работали еще, когда он еще работал в аграрном технологическом колледже. Я в военкомате служил, он меня учил военному делу, мы с ним проводили военные сборы. Потом он работал в детской и юношеской спортивной школе, тоже вместе работали. Я про него хочу сказать только одно. Он учил работать нас всех, он был правильный и всегда давал напутственные советы. Турнирда Уфа шәһәрендә яшәүче Тәуис Хадит улының уллары Рөстәм һәм Алмаз Хафизовлар да катнашты. С моим братом и с коллективом рады вас снова видеть в этих родных для моего отца стенах, где он проработал не 1 лет. Для меня, как для его сына, жить в Яркеево было вдвойне приятнее, потому что вот все подрастающее поколение, когда еще работало и кипело СПТУ, там учились тысячи детей, и все на улице подходили и меня спрашивали: ты сын Хафизова Тәуиса Хадитовича? Я говорил: да. Они мне всегда сжали руку и хлопали по плечу, и благодарили за отца. Вот это я никогда не забуду, и мне никогда за него не было стыдно. Это очень самое главное, я считаю. Я всегда гордился своим отцом. Он для меня был всегда примером и моим лучшим кумиром. Поэтому я всегда любил его и буду любить. И вот этот турнир маленький в честь его памяти большого сердца и большого духа говорит нам лишь о одном, чтобы у нас всегда было подрастающее поколение, достойно таких людей, и не просто таких людей, а хороших патриотов своей родины и будущих защитников своего Отечества. Чараның дәрәҗәле кунаклары арасында районның Шашка федерациясе рәисе Хәмид Узаманов һәм спорт комитетының элеккеге рәисе Вазих Мулаинов да бар иде. Алар шашкачыларга көч биреп торырга гына түгел, турнирда катнашырга да килгән иде. Ул балаларны, яшьләрне хәрби патриотик рухта тәрбияләү буенча бик күп эшләр эшләде. Шушы традиция югалмас дип ышанабыз инде. Ул балаларында шундый рухта тәрбияләгән, алар өчен әтиләрен искә алган өчен зур рәхмәт. Без инде тоже Тәуис Хадитовны үзебез исән чакта истә тотырбыз дип ышандырасы кирәк. Турнирда төрле яшьтәге 40-тан артык спортчы катнашырга теләк белдерде. Шуларның 30-дан артыгы укучылар иде. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Безнең район шашкачылары осталыкның барлык югары үрләренә ирешеп, тырышып шөгыльләнәләр. Монда тренер Шамил Габдракиповның эше зур роль уйный. Ул үз тәрбияләнүчеләрнең гармониялы һәм интеллектуаль үсеше өчен көндәлек эш алып бара. Тренерның һәм Тәуис Хадит улының туганнарының бердәм эшләү нәтиҗәсендә турнир яхшы оештыру дәрәҗәсендә узды. Нәтиҗәдә иң тапкырлар, иң зирәкләр, уен серләрен яхшы белүчеләр җиңүләргә иреште һәм медальләргә, грамоталарга, истәлекле бүләкләргә лаек булды. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.